инде мындагы. Этип кide кобузук инде, эне yoңгыр киле бит. Я кабылмыйм була, этип кабызырга керек буны. Ямсызыны матур күрсәтә, ягышлардан кисәтә, күңелләрне гөл яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Гашык булу үзе яман, дөнья кызсыз калдыра, кеше йөрмәс урынга, такыр юллар салдыра. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күңелгә кергән бу хисләр гомер буена җитә, сөеп сөелә белгәнне бәхетле картлык көтә. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю, ялкыннарыннан көю.